İlerinde yani biz ülke hattı yani. Köyü sürtmesin, köyü sürtmesin. Bir yalgızla, bir köyü sürtmesin. Bir yalgızın karşılayın. Köyü sürtmesin. Buralı avulunda zor beyrem. Baları, yaş yakları şu şıttıvekte uzgan. Şlar işraşa bugün. Her kim içinde tuğan yağı, en güzel. Bugün bayramımızda muhterem kadirli konakları şu şıttıvekte avulunda tümrükken. Akrimine bak. Avuldaşlar. Bakayım. Tuğan avul, tuğan nigiz. Kurşı kulen şu avulda uzgan balaşak. Yara tapşırsın Allah'ım. Minde şeşek. Yara yapar. Bir dürüst parası da. Acaba bakayım kimler isen misiniz? Oy bala kayın. Dua var mı bizim? Büyük zor rahmet üzülüzge. Hoş gelesiz hürmetli konakları, istelik kavuşma ortaları. Ele Allah bir sağlığını rahatlandırıp bir gele beyram ederiz. İstelikke, katilege, boşluk yaptırız. Varlık avuldaşlar, klastaşlar beyram bilen sizler. Yalıydı kızı rahatlandım binamında sizni bir küttüler indi avuldaşlar, klastadaşlar, bütün üstüde. Ne siz klastaşlar. Hele Allah bilse kuruşur ve sileşir ve Bizning bilan alar izgi kunlar, shunda izgi kunlarda izgi ishlar ishlaymiz birgalab. Sizga bek zo'r rahmat. Shulay etib bizni hurmat etib, avuldoshlarimizni hurmat etib, oznaqaylarni hurmat etib, yaratib qaytganingiz uchun Najiba opa, Asqar abi, biz har vaqt sizning bilan maqtanamiz, g'ururlanamiz. Yariyali siz bor bizning Tataristonning, Rossiyaning xalq artistlari.
Алар безнекеләр, азнакайныкылар, нә шушы җирдән, Буралы авылы кырыенда, Ташлы Яр авылында без инде былтыр монда матур итеп, зур итеп зиратларны чистарттык. Шушы авыл булган җирдә матур итеп җыелышып, бәйрәм үткәрдек. Шулай бит, сез кайткан идегез. Шундый зур бәйрәм, менә быел тагын да матур бәйрәм, изге бәйрәм. Монда инде бөтен безнең Буралы Чуар Абдул Мәндәй халкы, әйтәм бит, элек булган авылларны без киредән исемлеген торгызабыз, зиратларын чистартабыз. Азнакайдан бик күп кунаклар монда, үзебезнең ветераннарыбыз, элекеге башлыклар, авыл советы башлыклары, бөтен район монда килгән, шушы кунакка, бәйрәмгә, шушы олы бәйрәмгә сезне күрергә, бигрәк тә инде Нәҗибә апа, Әсхәр абый, сезне без телевизордан гына күреп, һәр вакыт мактанабыз. Хәзер инде менә чынлап та сез кучаклашып, рәхәтләнеп сөйләшеп ала аласыз. Үзегезнең бергә үскән апалар белән, абыйлар белән киредән хисләнеп киредән кайтасыз. Менә шушы элекеге заманга сез бит инде үзегез Әсхәр абый белән икәү кулга-кул тотышып, Чалпы авылында укыгансыз бергәләп, Җияү барып укыгансыз. Монда чалпылар да монда, безнең Фахразый абый герой да монда. Аннары бергәләп икәү Мәскәүгә, Щепкино институтына баргансыз бит. Аны тәмамлап, ничек бит ул вакытта аны бит уйлап кына карарга кирәк. Бер кешесез үзегез нә шулай теләп, нә шундый Мәскәүләргә барып җитеп, укып кайтып, бүгенге көндә нинди дәрәҗәле, хөрмәтле кешеләребез бөтен Россиянең, республиканың. Бик зур рәхмәт сезгә, нә шулай матур итеп кайтканыгыз өчен. Исән сау булыгыз, ширләмәгез бер качанда, туган якларга кайтыгыз. Без сезнең якка барып, Каләскар Камал да бәйрәмен үткәрбез, Әсхәр абыйның юбилеен үткәрдек. Шулай бит, сезнекен дә үткәрдек, Алла бирсә, тагын үткәрбез. Без бит сезне яратабыз, без сезнең белән яшибез. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле Нәҗибә апа, хөрмәтле Әсхәр абый, хөрмәтле кунаклар, ветераннар. Бүген шундый зур бәйрәм, Аллага шөкер, яңгырлар ява иде, менә кояшы да чыкты. Шундый бәйрәм булгач, барыгызны да Ураза бәйрәме белән, барыгызны да изге бәйрәмнәр белән, барыбызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек, бергә матур итеп, бердәм итеп, изге эшләр генә, гамәлләр генә кылырга язсын барыбызга да. Алла Тәгаләгә ышанып, бер-беребезгә булышып, матур итеп яшәргә язсын. Сугыш була күрмәсен. Шулай бит. Занган мәдәният хезмәткәре, автор башкаручы Ландыш Шәрәфиева бүләк итә. Сагына Худай кушып бу җирдә, шушындая чит җирләрдә бу сине кунак, гомер утын шушындая. Шер булган туган як балалары, саклап йөртә булар сүзләре, вакыт туган ягылын гүзәл як, чит җирләрдә гомер утын шушындая. Кешеләр туган илебездә дияр идем. Мин барыбызга да шундый ук бәхетләр телим. Балаларыбыз дәвамлы булсын, тәүфиклы булсын. Халкыбыз яшәсен. Халкыбыз яшәсә, biz яшәрбез. Мәңге булыр.
Avuldaşlarım, elbette benim için bugün sizin bilen şıraşu en zor vakıgalarının birisi benim turmuşumda. Çünkü bu ne için en zor vakıga? Nakayının hocaları, siz gaziz milletleşlerim. Sekide yata. Üstüne yabırga para kirek. Kılıp kayadı. Bu mişartındayken. Ların sürüp üstüne yatkanda. Bundan Köyü sürtmesin. Ber yalnız günün kişilerdesin.